Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Яшел фитнес әниләр һәм бәбиләр өчен гимнастика үткәрә. Юбилейный спорт сараенда хоккей турниры үтә. Нефтчеләр башкаласы халкы һәм кунаклары ялларда кая барала? Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Якутия янгын кылышында калган. Бу республика тайгада урнашкан һәм июнь башыннан бирле анда урманнар яна. 8 августтан бу республикада Владимир Путин указы белән гадәттән тыш режим кертелгән. Күрше Башкортстанда Стерлитамак якларында янгыннар дөрли. Кичә безнең иҗат төркемебездә көчле төтен күтәрелгәнен күреп, янгын урынына барды. Әлеге янгын вакытында сүндерелде. Нариманка елгасы буйлап 900 квадрат метр мәйданда камышлар янган булып чыкты. Ут йортлардан еракта, басу ягында, сазлык урында чыккан. Ләкин якын тирәдә сәнәгать объектлары булуы әйләнә-тирә өчен куркыныч тудырган иде. Шаһитлар әйтүенчә, ялкын бик тиз җәелгән. Бу кызу килгән җәй белән бәйле. Үләннәр коры һәм тиз янып китәләр. Татарстан Республикасы буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгын Әлмәт районы буенча күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактик эшләр бүлеге башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Равил Хусаинов белдерүенчә, 13 сәгать 23 минутта аларга Риза Фәхретдин урамы артындагы бакчалар яна дигән хәбәр килә. Янгын булган урынга Әлмәт янгын коткару гарнизоны көчләре җибәрелә. Янгын сөндерүдә гадәттән тыш министрлыгыннан 22 кеше, 4 техника катнашкан. Әлеге вакытта янгынның сәбәбе ачыклана. Янгын чыкмасын өчен сак булыгыз, балаларга шырпы бирмәгез, аларны бүрүзләрен өйдә калдырмагыз. Һәр вакыт аларны күздән югалтмагыз. Янгын чыкса, 101 номерына звонить итәргә кирәк. Кайда чыккан урынын әйтергә, адресын, үзегезнең фамилияны атарга кирәк. Һәм янгын сүндерүчеләрне көтеп торырга кирәк шул урында. Алсу Амиров, Алия Байрамалова, Яңаклар вакытлы Челмәт телекомпаниясе. Пәнҗешәмбе 12 августта юбилейный спорт сараенда Альмет Ойлерс Cup хоккей турниры старт алды. Аңарда Рубин, Торос, Югра һәм Нефтяник командалары катнаша. Командалар һәрберсе үзара берәр матч уздырачак. Кичә көндез турнирның беренче очрашуы узды. Торос белән Югра уенында 3-2 нәтиҗәсе белән Ханты-Мансийскалар уңышлырак булды. Кич турнирның рәсми ачылышыннан соң беренче финалның катнашучылары Рубин һәм Нефтяник бузга чыкты. Уен юбилейный буз сараенда барды. Татарстан һәм Сибир командалары кызыклы уен күрсәтте. Счетны Максим Казаков ачты. Аңа түмәнле Михаил Железнов җавап кайтарды. Һәм беренче 20 минут 1-1 исәбе белән тәмамланды. Тиздән Нефтяникның 2 шайбасы исәпкә алынды. Көндәш тә калышмады. Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы Казанның Ак Барсы белән уйнаган иде. Инде хәзер Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы Төмәннең Рубин командасы белән уйный. Уен бик кызу бара. Икенче период әле башланды гына. Инде нәтиҗә 3-3. Уен ничек тәмамлануын вакыт күрсәтер. Үз бузыңда уйнагангамы, тугры тамашачылары булгангамы, Әлмәтлеләр уңышлы булды. Хоккейга еш йөрибез. Нефтяникның җиңүен телибез. Нефтяникны яратабыз, җиңүен телибез. Өченче периодта түмәнлеләр алга чыкты. Шундук Сергей Купцов тигезлек урнаштырды. Күп тә үтмәде, ул 5-4 өстенлеген гамәлгә ашырды. Соңгы минутта Рубинның капкачысы мәйданчыкны калдырды һәм 4 секунд эчендә счет яңадан тигезләште. Исәп 5-5. Булит сериясында Әлмәтле Сергей Купцов тырышлыгы нәтиҗәле булды һәм 6-5 исәбе белән Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы җиңде. Бүген көндез Рубин Торос уйнады. Хәзер Нефтяник Югра уенын карыйсыздыр. Иртәгә шимбә 17 сәгатьтә Нефтяник Торос белән йомгаклау уенын уздырачак. Теләге булган һәркем чакырыла. Яшел фитнес проекты шәһәр халкын төрле кызыклы тренировкалар белән кызыксындырып тора. Иртән йога, көндез брейк-данс, кич зумба биергә мөмкин. Безнең иҗат төркеме әниләр һәм бәбиләр дигән тренировкада булып кайтты. Спорт белән шөгыльләнергә, бала кымалчавы дигән әниләр өчен Яшел фитнес проекты бик яхшы альтернатив тәкъдим итә. Саф һавада, тренер белән бергәлектә физик күнегүләр ясарга мөмкин. Тренировкалар быел җәй сәламәтлек паркы территориясендә яшь балалы әниләр өчен үткәрелә башлый. Мондый кызыклы тәкъдимнәр белән Яшел фитнес проектына тренерлар үзләре чыга башлады, ди проектның кураторы Алия Гызҗанова. Тренерга балалар һәм
әниләр өчен тренировка оештырырга идея фикер килде һәм инде без аны оештырдык. Бу тренировкалар вакытында бала күбесенчә әнисе кулында яки аның кырыенда. Шулай итеп, әниләр генә түгел, бала да үзенә күрә физкультура ясый. 1 яшькә кадәр баланың баш мие эшчәнлегенең 60% формалаша. Шуңа күрә әнисе белән күнегүләр ясаганда баланың вестибуляр аппараты камилләшә, бу баланың яхшы үсешенә китерә ди тренер. Когда я родила в прошлом году в июле дочку, Мин үзем 1 ел элек 3нче баламны таптым. Кызым туды. Бала тапканча актив тормыш рәвеше алып бара идем, фитнес белән дә шөгыльләнә идем. Үзем аралашырга яратам. Бала тапкач аралашу әзәйде. Минем шуннан соң әниләр һәм бәбиләр фитнес түгәрәген оештырып җибәрү теләге туды. и вот таким образом родилась идея. Тренировкаларга бала табып 3 ай узгач табиб белән киңәшләшкәннән соң йөри башласаң була. Әниләр үзләре белән җәймә һәм су алып килергә тиеш. Миңа монда бик ныгышый, чөнки бала белән бергә йөреп, бик рәхәтләнеп без вакыт уздырабыз. Миңа да ул балага да бик файдалы. Исегезгә төшерәбез. Татнефть җәмгыяте ярдәме белән үткәрелүче яшел фитнес проекты тренировкаларына zelfi.ru сайты аша алдан язылырга кирәк. Алсу Әмирова, Ләя Байрамалова, Яңгырлар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Өйдә җыештыру һәм идән юу спорт күнегүләренә менә дигән өстәмә ул артык калорияләрен дә яндыра, кәефне дә күтәрә. Үз планыгызга үй җыештыруны кертсәгез, озакта чиста бүлмәдә кала, төзгәүдәгә дә ия булачаксыз. Ләкин идән юуның да үз серләре бар икән. Тулырак алдагы материалда. Микроблар барыннан да бигрәк азык-төлек саклана торган кухняда, юыну бүлмәсендә һәм коридорда яши. Анда идәннәрне махсус чаралар белән юырга кирәк. Беренче чиратта белгечләр бүлмәне пылесос белән йөреп чыгарга киңәш итә. Чтобы убрать пыль, потому что Бу тузанны һәм вак пычракны җыеп алу өчен эшләнелә. Чөнки идән тоташа торган урында, мәсәлән, ламинатта, паркетта, плитка арасындагы җөйләрдә вак пычрак калуы мөмкин. Алдан пылесос белән йөреп чыксагыз, бу сезгә эшне күпкә җиңеләйтәчәк. Шулай ук күпләр инструкцияне укымыйча чистарткыч сыекчалар өстиләр. Бу бөтенләй дөрес түгел ди белгечләр. от 1 до 4 считается. Теләсә кайсы чарада состав, җитештерүче, нинди күләмдә өстәргә икәне язылган. 1дән алып 4кә кадәр кислотный чаралар, 4тән 7гә кадәр pH нейтраль чаралар, алардан өстә булганнар щелочной чаралар булып санала. Беренче карашка идән юудан да җиңелрәк эш юк сыман, әмма һәр өслек аерым игътибар таләп итә. Мәсәлән, линолеум, ул иң чыдам катлам дигән фикер таралган. Все же он с годами теряет свои свойства. Шулай да еллар узу белән ул үзлекләрен югалта. Кислотный чаралар куллансагыз, аның югары катламы бераз ашалачак һәм акрынлап бозыла башлый. Линолеумны щелычлы, йомшак чаралар белән генә юырга була. Паркет һәм ламинатны су белән юырга ярамый, уртача юыш чүпрәк киңәш ителә. Әгәр сүләгә икән, алар бөртергә мөмкин. Шуның өчен микрофибралы чүпрәк кулланалар. Мрамор идәннәр бик популяр. Аларны учреждениеләрдә дә, торак биналарда да тотрыклы булулары өчен яратып кулланалар. Его нельзя мыть постоянно. То есть его можно мыть. Әмма аны гел юырга ярамый. Аны ярты елга 1-2 тапкыр юырга була. Нигездә ул коры җыештыруны гына ярата. Бөтен идән озаграк чиста калсын өчен пычрак күп җыелган әйтик ишек төбен ешрак юып торыгыз. Нәтиҗәдә чүпчәр бөтен фатирда таралмаячак. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Физкультурачылар көне Россиядә августның 2нче шимбәсендә билгеләп үтелә. Быел бәйрәм 14 августка туры килә. Әлмәтлеләргә бу ялларга зур программа әзерләнгән. Ял көннәрендә шәһәрдә һәм районда узачак чаралар турында алдагы сюжетта. 14 август көнне шәһәребездә физкультурачылар көнен бәйрәм итүгә багышланган күп кенә чаралар узачак. Төп мәйданчыклар, шәһәр стадионы, шәһәр паркы һәм пляж. Спорт көне актив пенсионерларыбыз велоузышыннан һәм каскадрон йөгерешеннән башлана. Аннары әлмәтлеләр мини-футбол буенча турнирда һәм ГТО ярышында катнашачак. Егетләр һәм кызлар өстәл теннисы ярышларында көч сынашачак. Шул ук вакытта шәһәр паркында стритбол һәм бадминтон буенча турнир узачак. Шәһәр пляжы бу көнне шулай ук спортчыларны һәм сәламәт яшәү рәвешен яратучыларны да җыячак. 13 сәгатьтә шәһәр халкы шәһәр күле буенча сап-турда катнаша ала. Программага сап-серфинг, шулай ук маршрут буенча инструктор ярдәмендә сап-терапия керә. Кичүчә Тавыл ипподромында 15 сәгатьтә ат чабышлары узачак. Программада 12 узыш кертелгән. Аларда 2 яшьтән һәм аннан да өлкәнрәк төрле токымлы атлар катнашачак.
Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында 14 һәм 15 августта Нефт шәһәр мәйданнарында чаралар 4-тән кичке 8-гә кадәр узачак. Тере музыка, иҗади мастер-класслар һәм биюләр безне шәһәрнең бию һәм вокаль коллективлары белән шатландырачак. Ә Каракус скверында Әлмәт милли мәдәни үзәгенең камера оркестры яңгыраячак. Әлмәт картиналар галереясы Россия этнография музее тарафыннан тәкъдим ителгән Европа һәм Азия арасында күргәзмәсенә чакыра. Күргәзмәдә Идел буе һәм Урал буе халыклары мәдәнияте һәм көнкүреше үзенчәлекләре тәкъдим ителгән. Фирай Юнусова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасан, һәм монтажер Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.